Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыру үз эшен башлап җибәрәм. Биредә сәләтле түбән камаллар көч сынаша, сез аларны карыйсыз һәм үз бәягезне бирәсез. Инде чираттагы кызыклы шәхес белән танышыйк. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез, кәефләрегез? Яхшы, Аллага шөкер. Без инде гадәттәгечә тапшыруны кунак белән танышудан башлыйбыз. Шуңа күрә әйдәгез, рәхмәт үзегез турында сөйләп китегез әле. Минем исемем Мөбарәкшин Илшат Рәйхәт улы. Мин Түбән Кама шәһәрендә туып үстем. Кайларда хезмәт итәсез, кайларда укыдыгыз? Укуны 27нче мәктәптә башладым, 1-3 класстан. Соңыннан 31нче мәктәпкә күчтем. Ул күчүнү белән бәйгеле. Аннан соң инде 9нчы классны бетереп, 44нче училищега кирдем. Аппаратчик, оператор булып Һөнәрен алдыгыз да? Һөнәрен алдым, әйе. Шуннан соң инде 2004 елны 44нче училищены бетереп, эшкә урнаштыгыз. Эшкә урнаштым. Нефтекамск нефтехим заводына урнаштым. Анда инде аппаратчик булып, 4нче разряд белән 1508нче цехына урнаштым. Анда күп эшләмәдем мин, 4 ай. Аннан соң инде армияга хезмәт итәргә алып киттеләр. 2 ел Дальний Восток. О, бирак хезмәткәсез икән. Әйе, Хабаровск шәһәрендә 6 ай ул безнең учебка дип әйтелгәндә шулай булды. Аннан соң инде мине алып киттеләр Приморский крайга, Приморский край, Дальнереченск шәһәренә. Аннан инде ел ярым хезмәт иттем. Армияның уңай якларда бар икән, дөнья карап кайтасың, әйме? Дөнья карап кайттым. Әйе, ул 9 сутка буе поездда барып, бөтен дөньяны күреп дип әйтим инде, бөтен Россияны. Бик матур урыннары бар икән бу Россияның. Татарларда бар идемсең, хезмәттәшләрдә? Хезмәттәшләр, әйе, безнең частьта 60 кеше идек без, 6 малай идек без Татарстаннан. Яхшы булган алайса. Шуннан армиядан кайтып? Армиядан кайттым да, аннан соң химия янынан урнаштым. Шуннан соң гел шунда гына эшлим инде. Бүгенге көнгә кадәр, димәк, химиядә? Шунда эшлим, әйе. Гаилә хәлегез ничек? Мин теге полиция хезмәткәре сыман. Акчаны кайда куйдыгыз ди? Гаилә армиядан кайткач инде мине хәзерге хезмәт, хәзерге хәләл җифетем армиядан көтте мине. Субханалла. Әйе. Аннан соң армиядан кайткач инде 1 ел без күрешеп, ял итешеп йөрдек дигәндәй. Шуннан соң без туй үткәрергә Булдыгыз, әйе. Туй үткәрдек тә, аннан соң 1 ел үткәч безнең беренче малайыбыз туды. Аның исеме Рамил. 3 ел ял иттек тә. И киттек. Әйе. Ансында да тагын бер малай. Аның исеме Ильяс була инде. Бик матур исем. 2 малайыгыз бар димәк. 2 малай бар. Алар зур кешеләрдер инде һәр бүгенге көндә. Һәр улысына 12 яшь, бәләкәй 9 яшь инде. Миннән шут кына бәләкәйрәк икән алайса. Әле бит сез химиядә эшләүдән тыш иҗат белән дә шөгыльләнәсез белгәнемчә, һәм төрле фестивальләрдә, конкурсларда катнашасыз. Менә бу эшчәнлек турында да сөйләп китегез әле. Җырга килгәндә 1-3 класска кадәр мин мәктәптә җырда катнашадым. Шуннан соң 27нче мәктәпне укуны бетергәч, 31нче мәктәпкә күчкәч, ул җырлау бетеп китте инде анда. Нишләптер, гел укуда гына идек без. 4 ел элек авылда безнең яңа елга әзерләнү кичәсе башланган иде. Минем әтием шунда җырларга тиеш. Әмма ләкин ул салкын тибрәк китте аңа. Ул миңа әйтте дә, Илшат барып әйт. Җырлый алмыйм. Җырлый алмыйм, әйе, салкын тигән, тавыш бетте, барып килеп әйт инде ди. Мин җыендым да, бара торгач, мен әйтәм, мин бит машинада җырлап йөрмим әле дим. И шунда башка килде,
мен де жырлап қараймын әлі деп апаларға айттым, директор клубына айтқан едім, мен айтам, әйдәгіз мен де жырлап қараймын әлі әти орнына. Олар менен сұрайды, сенің жырлағаның бар мысың өскенде? Мен айтам, бірінші класста жырлап қараған едім де, қазір міне машинада ғана жырлап үйренемін де. Әйдә жырлап қарайын да болса дейлер. Рифат Зариповның «Құда-құдачалар» деген жырын қойдым да, жырлап бердім. Олар мен қарап тұралар да былай тұрып, көтілеріне отырдылар да, өскен, сен мұңыншы қой үрдің сен әлі дейлер. Кастинг болған мұнда, Шуннан соң біз сені бір қойда жібермейміз деділер де, шуннан соң мына кіріп кетті мен ол жырлауға. Шул Төбеншалы ауылында болған халінде бұл? Төбеншалы ауылында, Олар мені түрлі фестивальдарға әзірлеп жіберелер, анда бірінші, екінші орындар алып, шулай тұрып башлап бердім енді. Бүгін, мәселе шуннан соң девам еттіңіз нешік? Шуннан соң химияда іште әміне мені білділер, танып алдылар, мені жырлап бергенді көрділер. Қойын білділер алараны? Телевизордан көрсеттілер. Фестиваль өткенде компанияда кімдер көріп алды? Кімдер көріп алды. Шуннан соң мен правком бөлігінен звонителер. Ришат, біз сені жырлы екенін білдік деділер де. Шақырдылар мені фестивальға қатнашырға. Біздің ел сайын, яз күні өзішенлер фестивалі өткерілі химияда. Шул біздің заман енді бай ма? Жоқ, біздің заман түгіл, бұл әлі заводлар. Заводлар арасында Төбенкамада? Мына Нижеганск нефтехимда шундай ярыш. Ұзайы. Шунда жырладым да мен. Анда біздің завод шул еліні бірінші орын алдық біз. Бұл нешенші еліні болған қалсың бұл? Бұл 2017 ел. Бірінші орын алдық біз. Шуннан соң мені көріп алдылар қалған кішілер, ұлырақ кішілер деп айтайын. Һәм шуннан соң біздің заман фестивалына әзірленерге шақырдылар. Ол біздің заман бек неше деп айтайын шундай. Республикабызда енді шундай данлықлы фестивальдардың бірісі. Бүтін республикабыздың бүтін жәмғиятлерінен, бүтін ұйышмаларынан өзіршенлер жиыла, қызметкерлер. Біздің заман енді республикабызда оздырылышы ішші ешлер арасында оздыралтаған фестиваль шундай тамашашыларымыз біледір. Һәм анда нендей оңышларға еріштігіз? Раис Фасихов башқаратырған жерін жырладық біз. Раис Фасиховтан өзінен сұрап, ол жырына. Жырлап ма? Нәрсе дейді? Жырлағыз малайлар. Қалдырмағыз дейді. Минусында берді әлі? Минусында берді. Охо! Біз жырладық. Ол жырына жюриге ұшады. Соннан соң бетінде фестиваль біткеш, бүтін кімнің мотор жалаған, кім мотор түгел деп айттым, бүтін минусларын, плюсларын сөйлеп берелер. Біз міне шул жырны жырлағаш, бізге бір орыс апа деп айтайын енді ол русский вокал білен генә шөгыльләнә. Татарша жырын бек аңлап бетермей сүзләренә. Ол бізге шықты да айтты. Менә бу ничек называется әле моң дип. Моң татарларда дейді. Менә олмаларда бар ол дейді. Шуннан соң біз дәртләніп кеттік енді ол апа шулай айткәч. Шуннан соң біздің заман шул фестивалында гала концертта бүтін күшні, дәртні беріп, ол жырны рахатландырып жырладық. Шуннан соң бізге бірінші орын берділер енді. Шул шығыш үшін бірінші орын? Шул шығыш үшін, бізге бірінші орын. Ярар. Әлі білгенімше, сіз әлі шул шығышығыз білен Қозанда да әлі неше тапқыр барып шығышылар есадығыз? Аннан соң бет енді шақар күніне республика күнінде болғайында? Республика күніне де шақырдылар шул жыр білен. Шулай малайлар білен біргелешіп, жиылышып, барып, рахатландырып жырладық ол жырны. Міне қазір біздің тамашашылар қарайдыр, көплері заводта қызметтедір, бәлки әлік қызметкендердір, аптырап тыңлап отыралардыр. Бұл егіт ішлеймі солғы мен ішінде? Жырлап қана үйреймі? Ішлеуін күн сайын ішлеймен. 8-ші артадан 5-ші артаға қадар күн сайын. Әмі ләкин біз менің нейім бар? Шығылым деп айтайын мен. Мен Нижеганск мәдәни йортында
идел группасына да катнашып йөрим. Без анда малайлар, дип әйтим инде, кызлар белән бергәләшеп җыелышып, төрле шулай ук фестивальләргә, шәһәр бәйрәмнәренә әзерләнеп катнашабыз. Эшкә әйләнеп кайтсак, хезмәткәрләр, хезмәттәшләрегез нәрсә әйтәсең? Аңлашыла, ул бит инде заводта эшләгәндә, бурыча әйтмешли, подмен да аларга кирәк, ничектер эштән дә китәргә кирәк буладыр. Ул яктан караганда, инде менә минем ничек непосредственно начальник Уңай карыймы? Уңай карый, кайбер чакта кирәк була, менә атна уртасында бер шәһәр бәйрәменә китәргә. Без проблем дип әйтим инде, җибәрә. Молодец, ты, уңышлар. Аны җитәкче булгач яхшы инде алайса. Ул яктан яхшы. Ә менә гомумән кеше бит инде теге беркемне дә гаеп итмичә заводта эшләгәч, заводта эшләү гомумән ардыра бит инде. Кайтасың, аласың анда, балага да хәлең калмый. Сез ничектер менә табасыз көч җырларга, каядыр йөрергә. Нәрсә сезнең өчен гомумән җыр? Ни бирәсең ул сезгә? Җыр бит инде менә шул эштә булган җыйган негативларны рәхәтләндереп җырлап җибәрәсең. Бөтен син негативларың чыга да китә. Шуңа күрә мин көн сайын ничек көтәм ул репетиция булганнарын. Шуңа күрә рәхәтләндереп, ул бит инде теге җырлагач бөтен шул негатив эмоциялар чыга да китә. И рәхәтләндереп өйгә кайтасың да балаларны кочаклап, хатынны кочаклап ятасың да җырлыйсың. Менә шулай җәмәгать негатив энергияны ничек чыгарырга икәнен сезгә өйрәтеп бирделәр. Димәк, нинди җыр башкарабыз бүген тамашачыларыбызга? Бүген көттермәсәк иде әнкәйләрне дип атала ул җыр. Аны Вадим Захаров башкаруында ул җыр. Бүген сезнең башкаруыгызда. Бүген мин Рәхим итегез. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнкәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны, көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп, уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Калгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтсак иде, кайткаласак иде, балаларны алып җыенып. Бер кайда да бүтән табалмас ул әнкәй янындагы җылылык. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Бәхетләргә булыр савабы. Рәхмәт бик зур. Афәрин, бик матур җыр булды. Инде бу җырны без багышласак була, күптән түгел генә уздырган өлкәннәр көненәме? Чыннан да өлкән буын вәкилләрен барысында тәбрик итәбез әлеге бәйрәм белән. Олыгаю, өлкән булу барыбызга да насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Инде тамашачыларыбызга, гомумән менә сезне караучыларга сәламнәр җибәрә аласыз, теләкләрегезне тели аласыз. Сәламнәрне җибәрәсем килә минем туганнарыма, барлык булган кешегә. Барчагызга да исәнлек, саулык,
изге иминлек тілейм, исән болып бізді қарарға yazсын. Харшабызға сәлемәтлек тілейм. Рахмет. Рахмат бик зур тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Инде сезгә дә Илшатның чыгышы шоса, тавышларыгызны бирсәгез була. Чыннан да, кунагыбыз әйтмешли, җырлап, матур җырлар тыңлап, негатив энергияны җыймыйча гына барыбызга да яшәргә язсын. Шушының белән тапшыруыбыз тәмам. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.